Көннең үзәкләргә үтеп керерлек суык булуына карамастан, район мәдәният йорты янындагы мәйданга байтак райондашыбыз килгән иде. Шулай булмый мөмкин дә түгелдер. Чөнки махсус хәрби операциядагы егетләребезгә райондашларыбыз көче белән җыелган ярдәмне озаттык бу көнне. Җегетләргә мөслимнәрнең кайнар йөрәктән чыккан сәламнарын җиткерәсен дип ышанам. Шуңа күрә без бергә булганда без бик зур көч. Бик зур рәхмәтле. Исән-сау йөреп кайтасыз Рүзәл. Безне оештырган өчен, безне менә шулай берләштергән өчен сиңа бик зур рәхмәт. Ирак сәфәргә чыгучыларга хәерле юллар теләп дуга да укылды. Элемтаулы Әсгать мәчете имам хатибы Расих хәзрәт Каюмов изге сәфәргә баручыларга исән-сау әйләнеп кайтуларын теләде. Егетләребезгә ярдәм җыюда булышкан барлык мөслимләргә Рүзәл Минхаҗев рәхмәтләрен җиткерде. Улым, сез барып җиткәнче бу сугышлар бетсә иде диде. Һәм безнең өмет biz barıp җиткәнче шушы афәтләр бетсен, һәм шушы фурыга тиеп, шушы машиналарга тиеп, үзебезнең мөслим егетләрен алып кайтырга насыйп итсен. Ирак юлга чыгышларны озатырга хәрби зонадагы егетләрнең әниләре, гаиләләре һәм якыннары да килгән иде. Барысына да кем нинди милләт булуына карамастан, койзлардан киткән булуларына карамастан, исән-сау, сәламәт булып, 4 саннары төгәл булып, барлык әһелләре сәламәт булып, бәхетләре, товфиклары, ризыклары белән, хәерле бәхетле озын гомерләре белән әйләнеп кайтуларны телим. Гаиләләренә барысында киткән кешеләрнең Раббым. Барлык мөслимләр дә бердән булып җыйган ярдәм тиелгән машиналар юлга кузгалды. Мөслимләр ярдәм илтүче егетләргә хәерле сәфәрләр теләп озатып калды. Исән-сау йөрегез диделәр алар бер тавыштан. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуркинов, Мөслим телевидениесе.